Алда хадисуда пигамбарбыз турында хабар ителә. Кана саллаллаһу алейхи ва саллям иза акала таъаман лагъа асабиһу саласа. Аллаһның илшесе саллаллаһу алейхи ва саллям ризык ашаганда үзенин иш бармагын ялый торган булган. Хадиснән башка риваятендә булай дип килә. Пигамбарбыз әйткән: "Сизнең берегез дә баракатның койда икәнен белми. Ризык тамы, тәлинкә дәмы, бармак касланган, ә без бүген нәрсә?